Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Очень непростая ситуация возникает на водных объектах. Бузга чыгу тормыш бәясе булырга мөмкин. Кызыклы мезгилләр шактый күп булыр, яңа җырлар булыр. Җомганың бәйрәм эфиры дәвам итә. Фантастик триумф. Нефтяник Барс хоккей командасы белән уйнады. Азнакай районында үсеш ноктасы мәгариф үзәкләре булдырылган гомуми белем бирү оешмалары җитәкчеләре өчен республика семинары уздырылды. Заманча мәктәп федераль программасы кысаларында Азнакай районында 2019 елдан бирле 11 мәктәп базасында үсеш ноктасы мәгариф үзәкләре ачылды. Аларда цифрлы, техник, табигый фәнни һәм гуманитар профильләрдәге белем бирү программалары гамәлгә ашырыла. Семинарда Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, башкарма комитет җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов катнашты. Азнакай шәһәренең беренче урта мәктәбе базасында семинарның пленар өлеше узды. Анда мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева район мәктәп үзәкләрен тәэмин итү системасы белән таныштырды. Начальник урынбасары Лилия Ахмадишина мәгариф үзәкләрендә белем бирү программаларының яңа форматлары ничек кертелүе турында сөйләде. 4-нче лицей директоры Илмир Шайдуллин лицейның эш тәҗрибәсен тәкъдим итте. Пленар өлештә катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Закирова сәламләде. Алга табан педагогик хезмәткәрләрне һәм проектта катнашучы мәктәп директорларын бүләкләү булды. Азнакай районының эш тәҗрибәсен 3 мәйданчыкта тәкъдим иттеләр. Семинарның практик өлеше үз эшенә мәктәп тәҗрибәсе презентациясын алды. Мен бүгінгі күнде Азнакай районының мәгариф үсешен бик югары билгеләр идем. Не өчен дигәндә, менә безнең бу районда 2021 елда 7 мәктәптә үсеш ноктасы ачылды. Бу үсеш нокталарында бик укытучылар да, укучылар да югары сыйфатлы белем алыр өчен зур тырышлыкларын куеп эшлиләр. Бүгенге көндә без анда күрәбез шушы алдынгы тәҗрибәне, шушы алдынгы тәҗрибә белән уртаклашыр өчен бөтен республикадан шушы үсеш нокталары ачылган мәктәп директорларын чакырдык. 2021 ел заманча мәктәп проектында катнашучы мәктәпләрнең 9-нчы урта мәктәп базасында эш тәҗрибәсен мәктәп һәм өстәмә белем бирү системасында мәгариф үзәкләре программаларын ничек уңышлы интеграцияларга мөмкин булуы тәкъдим ителде. Семинарда катнашучыларга 27дән артык дәрестән тыш эшчәнлек рәвеше, мастер-класслар, альметрика, кванториум, Татнефть компаниясе ярдәмендә ачылган биолабораториялар белән хезмәттәшлек тәҗрибәсе тәкъдим ителде. Федеральная программа «Современная школа» по национальным проектам. Әлеге программа нигезендә физика, химия, биология класслары яңа заманча җиһазлар белән тәэмин ителде. Балалар биредә бик теләп шөгыльләнәләр. Дәресләрдән соң шахмат уйныйлар. Аның өстенә Татнефть компаниясе безнең мәктәпләргә ярдәм итеп тора. Бер ай элек кенә 2 миллионнан артык сумга 10 комплект робот техникасы бүләк иттеләр. Татнефть компаниясе җитәкчелегенә шәхсән Наил Мәгановка зур рәхмәтемне белдерәм. Семинар Мәлбәгыш урта мәктәбендә тәмамланды. Анда лаборатория эше оештырылган, теплица төзелгән. Биредә шулай ук 2022 елда табигый фәнни белем бирү үзәге ачылачак. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луш Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы коронавирустан тагын 10 үлемне раслады. 6 хатын кыз һәм 4 ир-ат вафат булган. Пандемия башланганнан бирле коронавирус курбаннарының гомуми саны 1265 кешегә кадәр арткан. Татарстанда соңгы тәүлектә 236 ковид авыруы теркәлгән. 2 декабрьгә республикада коронавирус йоктыруның 38524 очрагы теркәлгән. Бөтен вакыт эчендә 32006 кеше терелгән, шул исәптән 270 кеше соңгы тәүлек эчендә. Үзгәрешен һава шартларында яңгыр, кар белән алышынганда котылгысыз минус температурасы төнлә юка боз барлыкка килүгә китергәндә сулыклар куркыныч тудыра. Бозда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү еш кына кешеләрнең үлеменә һәм имгәнүенә сәбәп була. Тулырак алдагы минутларда.
Бүген актуаль мәсьәлә су объектларында кешеләр куркынычсызлыгы. Ел саен юка боз кешеләрнең гомерен үзе. Әлмәттә яшәүче бер ир-ат Чистай районында балык тоту вакытында боз астына киткән. Хәлакәт турында хәбәр коткаручыларга 27 ноябрь көнне көндез шаһитлардан килә. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе матбугат хезмәте хәбәр итә. Бу урынга һава мендәрендәге суднода вакытлыча коткару посты чыга. 13:30-да 3-нче зона эзләү коткару отряды водолазлары ярдан 30 метр еракта 66 яшьлек ир-атның мәетен табып алалар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, фаҗига сулыкларда кешеләрнең тормышын саклау кагыйдәләрен бозу аркасында килеп чыккан. Татарстанда боз өстенә чыккан өчен республиканың 34 кешесенә штраф язганнар. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең су объектларында куркынычсызлык бүлеге башлыгы Регина Гаязова сөйләде. Элегрәк гадәттән тыш хәлләр министрлыгында татарстанлыларны бозга чыкмаска өндәделәр. Балалары сулыкларның юка бозына чыгуына юл куйган ата-аналарга административ җаваплылык яный. 22 ноябрьдән республика сулыкларында тәүлек буе патруль төркемнәре эшли. Алар составына шулай ук балык булмаганнар эшләре буенча комиссия вәкилләре дә кертелгән. Алар ата-аналарны җаваплылыкка тартырга вәкаләтле дип аңлатты Регина Гаязова. Ата-аналарга карата ата-ана бурычларын тиешенчә үтәмәү маддәсе буенча беркетмә төзеләчәк һәм штрафлар салыначак. Хәзерге вакытта республиканың су объектларында боз калынлыгы куркынычсызлык тамгасына 10 сантиметрга җитмәде. Әгәр һава температурасы 3 көн рәттән 0 градустан югарырак икән, бозның ныклылыгы 25%-ка кими. Район башлыгы Тимур Нагыманов та үзенең Instagram аккаунтында чираттагы туры эфирында балалар белән куркынычсызлык турында әңгәмә үткәрергә һәм бу көннәрдә беркем дә бозга чыкмаска чакырды. Очень непростая ситуация возникает на... Су объектларында хәл бик катлаулы. Хәлак булучылар арасында барыннан да ешрак балалар һәм балыкчылар. Гадәти куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәсәң, хәлакәтләрдән котылырга була. Бозга чыкканда бик игътибарлы булырга, куркынычсызлык чараларын үтәргә кирәк. Внимательным соблюдать меры безопасности. Телекомпания безгә нигез салынгачта эфирга куелган җомга тапшыруына да 30 ел булды. Луч Әлмәт телеканалында узган җомга әлеге датага багышланып, тамашачыларның кичен ямьләндерде. Шул уңайдан редакция безгә рәхмәт әйтеп, шалтыратулар да күп булды. Бу җомгада бәйрәм эфиры дәвам итәчәк. Җомга тапшыруына нигезне халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Клара Булатова сала. Әминә Саҗидә Сөләйманова, Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премияләр лауреаты Шагыйрә Нәфисә Сабирҗанова аны 20 ел элек үз кулына ала һәм бүгенгәчә төбәгебезнең мәдәни хәзинәләрен барлавын дәвам итә. Шуңа күрә 30 еллык тарихы булган җомга тапшыруына багышланган бәйрәм кичәсендә дә искә алыр мизгелләр, җиткерәсе фикерләр бихисап. Телекомпаниябызга кунаклар агыла да агыла гына. Татар телендә чыгып килә тапшыруның шул гомер яшәве үзе үк сокландыргыч һәм гаҗәпләндерә торган күренеш бит. Клара Булатованың исеме телекомпаниябыз тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Әлбәттә, җомгага була. Халкыбызда изге саналган атнаның бу көне изгелеге белән генә түгел, популярлыгы белән дә тапшыруны бүген нинди бар, шулай итә. Һичшиксез тапшыруның исеме дә җисеменә туры килә. 91 елның башында ачылды ул. Миңа әйттеләр, менә редактор бул, экранга чыкма диделәр. Мин тоттым да, ыраттым да, кулыма китапны юк инде балалар дидем. Мин кылыйдыгымны яшерә беләм, экранга үзем чыгып утырам дидем. Мин белгәнчә татар телен белүче юк бит сезнең арада дидем. Вот этот старт, мощный вот этот заряд, который был дан. Җомганың беренче авторы биргән куәтле старт, заряд Нәфисәнең энергиясе. Телевизор караучыларның энергиясе аркасында сакланып калды. Энергию, любви телезрителей к этому проекту. 30 ел дәверендә җомга күп кенә талантлы балаларга иҗатка юллама биргән. Биредә ширкангы чалып, олы сәхнәгә күтәрелгән җырчылар, биючеләр, артистлар күп. Шуңа күрә гаҗәеп талантлы кешеләре белән горурлана торган Әлмәт төбәгендә милли мәдәни җомганың шул дәвер экранына төшмәве табигый иде. Әлбәттә, инде бәйрәм эфирының да бер кичкә сыйшмавы аның гаять олы популярлыгы белән бәйле. Бәйрәм эфире бу атна 3 декабрь җомга кич дәвам итәчәк. Безнең белән бергә калыгыз. Рәдифа Нугманова, Алия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алга таба хоккей турында. Юбилейный спорт сарайында Әлмәтнең Нефтяник һәм Казанның Барс хоккей командалары матч узды. Безнең хоккейчылар яхшы уен күрсәтте. Бозда узган көрәшне Лина Хәсәншина күзәтте.
Нефтяник һәм Барс ойын алдынан бузда Нефтяник һәм Барс командалары үзләренең 3 уенчысын ялга озатты. Максим Хапов, Даниэль Насыйбуллин, Умет Гыйльманов хоккейдагы уен карьераларына нукта куйды. Уен Барс капитаны алкасы белән башланды. Әлмәтләр бик тиз тигезлек урнаштырды. Игорь Полыгалов һәм Александр Сумин подачасыннан Денис Шураков кертте. Соңгы минутта Нефтяник алга чыга. Гол Данил Воеводин исәбендә. Ну, начало стало так интересно, особенно после слова приема Сорокина. Уен кызык башланды. Беренче периодта ук 2 гол. Воеводин Афарин кертте. Карарбыз алга таба ни булыр. 3 голов в каждые ворота. Равная игра, но в конце наш все-таки Воеводин молодец, забил. Посмотрим, что будет дальше. Вообще хорошо, классно. Спасибо Нефтянику. Что, хорошее впечатление. Команда вроде настроена, мальчишки стараются. Классно все. Егетләр тырыша, трибуналарда тынмый. Команда уңышлы гына сезон тәмамлавын, беренче булуын телим. Команде, чтобы достойно закончили этот сезон. Икенче һәм 3нче периодта Әлмәтләр 4 алга кертә. Казанлыларга бәхет елмаймый. 3нче голны Максим Салахов кертә. 27нче минутта Антон Лазарев төгәл була. Соңрак Айдар Нәҗметдинов Нефтяник командасына 1 очко китерә. 53нче минутта Барс капкасына Тимур Фаткуллин алкасы керә. 6-1 Әлмәтләр җиңүе. Үзбекстандагы серияны Нефтяник Барс командасы белән башлады. Декабрьнең 1нче атнасында ул Тольятти, Самара, Пенза шәһәрләреннән килгән командалар белән уйнаячак. Лина Хасаншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.